Татар информ 1990 жылдан бері татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Имин һәм сыйфатлы юллар өстенлекле проектының төп максаты булып, шәһәр агломерацияләре урамнарында юл хәрәкәтлек иминлеген тиешле дәрәҗәгә җиткерү булып тора. Моңа шул исәптән юл транспорт хәрәкәтләре еш була торган урыннарны киметү, норматив таләпләргә туры килгән юлларның санын арттыру һәм гражданнарның шәһәр юлларыннан канәгать булуын арттыру шушы мәсьәләләр керә. Россиядә әлеге проектта 38 шәһәр агломерациясе катнаша. Бу шәһәрләр арасында инде Астрахань, Владивосток, Иркутск, Ульяновск, Челябі, Рязань, Краснодар, Воронеж, Волгоград кебек өлкәләр бар. Безнең Татарстан Республикасында Казан һәм Чаллы агломерацияләре бар. Агломерация составына шәһәр һәм якын-тирә районнар керә. Без сөйли торган проектның шәһәрләрнең магистраль урамнарына һәм агломерация территориясе буйлап уза торган федераль һәм юллар кагыла. Гомумән программа кысаларында Казан агломерациясе буенча 1675 километр юл, Чаллы агломерациясе буенча 698 километр юл төзекләндерергә тиеш. Проектка кирәкле акчаларның яртысын федераль бюджеттан, икенче яртысы инде республика бюджетыннан бирелә. Проектны гамәлгә ашыру нәтиҗәсендә 2025 елга юлларның 85%-ның норматив таләпләргә туры китереләчәк. Юл транспорт хәрәкәте еш була торган урыннар 2016 ел белән чагыштырганда шулай ук 85%-ка кимәячәк. Шулай да менә Казан Чаллы юлында бит инде бер авариялар булып торды, юл транспорт хәрәкәтләре ДТПлар булды. Менә шундый күпме урын юкка чыгарылды дип әйтергә була, менә иң куркыныч урыннар. Гомумән проект эшли башлаганнан бирле Казан агломерациясендә 233 чакрым юл нормативларга туры килә торган дәрәҗәгә җиткерелде. Бу федераль юлларда гомуми узунлыгы 25 чакрым булган 12 объект, региональ юлларда узунлыгы 97 чакрым булган 41 объект, җирле юлларда инде гомуми узунлыгы 109 чакрым булган 68 урам дигән сүз. Объектлар исемлегендә Волга, ягъни Идел М7, Казан Оренбург федераль юллары, Казан Шымардан, Столбищ-Атабай юллары һәм Казан шәһәрендәге Оренбург тракты, Дәүрия, Иминлек, Максимов, Короленко, Курчатов урамнары. Моннан тыш узган елны Ибрахимов проспекты, Декабристлар, Восстание, Чистай, Горький шоссесі урамнарында юллар ремонтланды. Гомумән алганда, әлеге башкарылган эшнең төп максаты, үзебезнең төп максатыбыз шәһәрләребез урамнарының кеше өчен уңайлы һәм имин булуына ирешү. Шуңа күрә бу проектлар кысаларында юл өслекләрен ремонтлау гына түгел, урамнарны яктыртуга, светофорлар куюга да игътибар бирелә. Узган 2 елда гына 10 чакрым юлга яктырту җайланмалары куелды. 68 светофор куелды шулай ук. Мин сөйләгән менә шушы эшләргә Казан агломерациясенә 2018 елда 1 миллиард 600 миллион сум акча бүлеп бирелде. Менә хәзер федеральный национальный проектлар дип сөйлибез. Имин проектка киләсе елда имин һәм сыйфатлы автомобиль юллары дигән проект гамәлгә кертелергә тиеш. Аның әһәмияте менә нидә? Бу бездә Татарстанда да булачакмы инде бу проект? Шуны әйтәсем килә, Россия Федерациясе президентының Владимир Путинның 204 номерлы указы белән имин һәм сыйфатлы автомобиль юллары ил күләм, ягъни националь проект эшләнде. Ул Россия Федерациясе министрлыгы тарафыннан башкарылды. Әлеге проект региональ әһәмияттәге барлык автомобиль юлларына да кагыла. Шәһәр агломерацияләрендә гамәлгә ашырыла торган, мин әле генә сөйләп киткән өстенлекле проектта шул ил күләм проектның бер өлеше булып тора. Исеменнән күренгәнчә, ил күләм проектның масштаблары башкачарак, киңрәк. Мәсәлән, региональ әһәмияттәге юлларның норматив таләпләренә туры килә торган өлеше 2024 ел ахырына 52% булырга тиеш.
Әлеге күрсәткечләргә ирешү өчен ел сайын өстәмә рәвештә 130 шақырым юл ремонтланырга тиеш. Бу беренчедән. Икенчедән, 2025 елга инде 85% юл күрсәткечләргә туры килергә тиеш. Шуңа өстәп, 2025 елга юл транспорт һәлакәтләре еш була торган урыннарны 2017 ел белән чагыштырганда 50%-ка кимитү бурычы куела. Моның өчен юл хәрәкәте иминлеген арттыру чараларына аерым акчалар каралган. Бу чараларга яктырту җайланмалары, куймалар, светофорлар, ясалма калкулыклар, җитешми торган юл билгеләрен урнаштыру керә. Күпме акча каралган соң? Акчалар каралган соң. Финансларның күләме бармы? Әлбәттә, финанслауның күләме бар. Ил күләм проектны гамәлгә ашыру кысаларында бүген безнең юл эшчәнлеге программасы эшләнелә. Моңа инде федераль бюджеттан барлыгы 2 миллиард 600 миллион акча каралган. Шуларның 490 миллион сумы региональ юлларны ремонтлауга, 1 миллиард сумы Казан агломерациясендә, 680 миллион сумы Чаллы агломерациясендә һәм дә инде 432 миллион сумы Түбән Кама агломерациясендә башкарылачак төзекләндерү эшләрен финанслашуга тәгаенләнгән. Демәк, Казан һәм Чаллы агломерацияларында эш дәвам итәчәк дип әйтергә буламы? Әйе, Казан һәм Чаллы агломерацияларында эш дәвам итәчәк. Ил күләм проект кысаларында алдагы елларда Татарстанда нинди эшләр башкарылачак? Һәм урамнар исемлеге ничек төзелә? Проектны тормышка ашыру программасына керәчәк урамнар исемлеге ничек төзелә? Ил күләм проекты программасына кертелә торган объектларны сайлап алу урамның техник торышыннан чыгып хәл ителә. Шулай ук агломерация халкының халык контроле системасына яисә бөтен Россия халык фронтының начар юллар картасына мөрәҗәгать итү дә исәпкә алына. Мәсәлән, Казанның Курчатов, Имәнлек, Гадел куту юрганнары, Чаллы шәһәренең автозавод һәм Чаллы проспектлары, имин һәм сыйфатлы юллар проектына нәкъ менә халыктан алынган мөрәҗәгатьләрне исәпкә алып кертелде. Моннан тыш, республикада бик күп төрле программалар эшләп килә. Алар берсе һич тә кабатламый. Ләкин бер үк объект берничә программа нигезендә төзекләндерергә мөмкин. Алар телгә алынган программалар буенча тәртипкә китерелә торган шактый гына объект башка программалардан да финанслана. Юл программалары аеруча парклар һәм скверлар, йорт территорияләрен ремонтлау программалары белән аваздаш. Программа проектын гаммави тыңлауларга чыгарылачак. Һәрбер агломерациядә аның буенча халык фикере әлбәттә исәпкә алыначак. Түбән Кама турында эшләп килгән иде. Анда нинди эшләр башкарылачак? Әйтеп китүемчә инде Казан һәм Чаллы агломерациялардан тыш Нижнекамский агломерациясендә ил күләм проектына 200 меңнән артык кеше яши торган шәһәр буларак кертелде. Хәзерге вакытта Түбән Кама агломерациясе буенча программа эшләнелә. Бүген булган мәгълүматлардан чыгып шуны әйтә алам. Бу программага химиклар проспекттан тулысынча Чистай һәм Җиңүнең 30 еллыгы урамнарын өлешчә ремонтлау керергә тиеш. Моннан тыш юл транспорт хәрәкәтләре еш була торган урыннарның куркынычсызлыгын арттыру өчен аерым эшләрдә алып барыла. Әлеге Түбән Кама шәһәрендә шундый эш урын бар. Түбән Камадан тыш бөтен шәһәрләр эш башкарылачакмы? Әлеге вакытта шуны гына әйтә алам. Безнең ил күләм проекты гамәлгә ашыру нәтиҗәсендә 3 агломерациядә Казан, Чаллы, Нижнекамск агломерацияләре инде шул агломерацияларда юлларны ремонтлау, куймалар кору, светофорлар алмаштыру, билгеләрне төзәтү керә. Менә башка субъектлар белән чагыштырганда, башка регионнар белән чагыштырганда Татарстанга бүленеп бирелә торган акча җитәрлек күләмдәме? Башка регионнар белән чагыштырганда, алдан әйтеп киткәнемчә инде 38 безнең агломерация керде, шәһәр агломерациясе. Бу шәһәр агломерацияләре белән чагыштырганда безнең Татарстан Республикасына акча шактый бүлеп бирелде. Алдан әйтеп киткәнемчә инде 2018 елда безнең Казан агломерациясенә миллиард 600 миллион сум бирелсә,
Шолла агломерациясына миллиардта 460 миллион сум ақша бөліп берілді. Алдағы жылдарда мына иқтибар бүгін жетіп бітмейді кебек дейіндер. Қазір енді бұл ішкі қылап тұтындыларды кетірге боламы? Шуны айтасым келе, имен һәм сифатлы юллар үстінліклі проектінің қысаларында біздің урамнарыбызның юлларының сифаты орташа, біріншіден. Екіншіден, юл транспорт хәләкәтләре була торган урыннарның Алла бирсә саны кимәячәк. Халыкның юл сифатыннан, урамнарның юлларының сифатыннан канәгатьләнүе орташа. Имен һәм сифатлы юллар проектын башкарып чыгару алдыннан Россия транспорт министрлыгы һәрбер районнарга өзінің запросларын жибәрде. Шу запрослар негізінде һәрбер агломерацияның, һәрбер регионның бош шәһәрләреннән транспорт һәм юл төзү сорауларын алып барган министрлыклар үзенең җавапларын бирде. Кайсы регионнарында төбәкме, республика дип алыкмы, область дип алыкмы, һәрбер регион үзенең проблемалы участокларын җибәрде. Безнең проблемалы участокларга инде беренче чиратта баш калабыз Казан һәм икенче шәһәр республикасының икенче шәһәре Ярчалы шәһәре кирде. Әлбәттә, бу шәһәр агломерацияларының үзенең магистраль урамнары гына түгел, якын тирә урамнары да кирде. Әйтеп киткәнемчә инде, мәсәлән, Шолла агломерациясын алсаң, анда алдан айтып киткәнемчә 1 километр Идел-Җиде юлның 1 километр шақырым юлы кирде. Әгәр дә инде якын тирә юлларын алсак. Магистраль урамнарының күпчелек начар юллар, магистраль юллары әлбәттә шушы проектларга кирде. Әни өчен Түбән Кама гына? Беренчедән, Түбән Кама ул безнең Кама агломерациясының баш шәһәре, беренчедән. Анда безнең Иднакам проекты гамәлгә ашырыла. Икенчедән, Түбән Кама шәһәрендә күпчелек улы безнең промышленный дип әйтәбез инде оешмалар шунда урнашкан. Әйтик, нефть җитештерү продукцияларын ясаумы, Нижнекамск шина предприятиесымы, оешмасымы, калган крупный промышленный оешмалар шунда урнашкан. Шуңа күрә Нижнекамск шәһәре безнең шулай ук, Түбән Кама шәһәре шулай ук агломерация тарафында кертелде шушы иминлек проектына. Татарстан бирә һәм Россия бирә. Яртысын федераль бюджет бирә, яртысын республика бирә, Татарстан республикасы бирә. Аның бармы гомуми суммасы сездә? Гомуми суммасы минем еллап кына бар. Хәзер әйтәм. Ике мең 18 елда Шолла агломерациясына миллиард 460 миллион каралган. Казан шәһәренә миллиард 600 миллион сум акча бүлеп бирелде 2018-дә. Түбән Камага буенча мәгълүмат юк. Хәзер гафу итегез, 19 елга менә бу ил күләм проекты буенча 2 миллиард 600 миллион сум каралган. 2,6 миллиард сум 2019 елда националь проект буенча. Татар информ 1990 елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.